Сәлем кызлар, минем исем Лесен. Бүген без сезнең белән гуашар роллерлары белән массаж ясап китәрбез. Бу лимфодренаж массажның бер төре булачак. Бу роллерлар бүгенге көндә бик популяр. Иртә белән ясасак бу роллерлар белән без иртәнге шешенү билгеләрен бетерәчәкбез. Кич белән ясасак арганлык билгеләрен бетерәбез. Бу роллерларны натураль таштан сайлый күрегез. Чөнки натураль ташлар билгеле бер температураны әйбәт тоталар. Һәм массаж ясар алдыннан роллерларны холодильникка тыгып, суытып алырга киңәш итәм. Биттә зур миңнәр яки битчәләр булса, бу массажны ясаганда аларны читләтеп үтәргә кирәк. Массажны умырау сөягәсенә басудан башлыйбыз. 7-8 тапкыр. Бу безнең лимфа агышын яхшырта. Күкрәк бөлеген массажлыйбыз. Моның өчен уртадан кырыйга таба шәрә тәннән йөртәбез. 10-15 тапкыр. Роллер белән муенны өстән астка йөртәбез. Роллерны әкрен генә бер якка гына йөртәбез. Булай йөртергә ярамый. Бит тигез булсын өчен иреннәр белән О хәрефе ясыйбыз һәм янәдән колакка таба йөртәбез. Күзләр тирәсен менә шушы рәвештә йөртәбез. Басымны чамалыйбыз. Аннары каш арасына менә шушы рәвештә йөртәбез. Маңгай тирәсен менә шушылай йөртеп чыгабыз. Аннары менә шушылай иттереп барлык лимфаны җыеп төшерәбез.